Мөнәҗәт фестивалендә катнашу теләген белдереп 200дән артык башкаручы гариза биргән. Шуңа күрә тамашачы залына килгән кунаклар сыйып та бетмәде. Мөнәҗәт башкаручылар үз чиратларын файда көтте. Милли моң фестивале татар-мөселман традицияләрен популярлаштыру, татар телен һәм милли мәдәни мирасны барлау, саклау, үстерү, Россиянең төрле төбәкләрендә яшәүчеләр арасында дуслык җепләрен ныгыту максатыннан оештырыла. Бу инде Раббыбызны Аллаһны искә алу. Шундый күркәм булган сәгадәт сүзләр белән мактау, бигрәк тә шундый илебезнең кыен вакытлары, сынаулы вакытларда халыкның бердәмлеге, аның рухи яктан сәламәтлек булуы бик тә кирәк. Залда Кукмара, Әлмәт, Ютазы, Чаллы, Лениногорск районнарыннан, Башкортстаннан, Екатеринбургтан, Чиләбедән килгән конкурсантлар. Бәйгедә катнашу өчен 7 яшьтән һәм аннан өлкәнрәк башкаручылар чакыру алган. Конкурсантлар осталыкларын соло һәм ансамбльләр номинацияләрендә күрсәтә. Алхамдулилла, быел безнең Курганда, Чиләбедә, Магнитогорск, Башкирия һәм башка төбәкләрдән килүчеләр. География зурая, Аллаһка шөкер. Үзебезнең татарларыбызны җыябыз һәм безнең остазыбыз, безнең имамыбыз Шихабуддин Марҗани әйтүе буенча, диндә булмаса да, динне саклый торган өч әйбер бар. Ул да булса милли тел, милли кием һәм милли гореф. Менә шуның өчен без монда җыелыштык һәм дәвамлы булсын, Аллаһ Тәала кабуллардан кылса иде. Хөкемдарлар конкурста катнашучыларның башкару осталыгына, образлы эчтәлекне эмоциональ яктан бирә белүгә, ачык дикция һәм ахаңлы яңгырашка, интонацияга, репертуарга, сәхнә костюмның ислам кануннарына туры килүенә игътибар итә. Жюри рәисе итеп җырчы Миңгол Галиев билгеләнгән. Бүгенге мөнәҗәтнең бәйрәме дип әйтәм мин аны. Ул бер инде ярыш түгел. Бүген ул менә күпме безнең республикадан җыелган шушындый җан җылысы белән әниләр дисең менә бигрәк тә мине сокландыра кичкенә балаларның да катнашуы. Димәк безнең киләчәгебез бар. Хуш килдегез, мәрхәбә, мәрхәбә, я мәрхәбә. Рәхмәт итсен Аллаһ, хуш килдегез, мәрхәбә. Ниятдә саф булыгыз, диндә ихлас булыгыз, күркәм булсын калбыгыз, хуш килдегез, мәрхәбә. Фестиваль барышында балалар арасында мәчет рәсемнәрен ясау конкурсында җиңүчеләрен дә билгеләделәр. Кунакларга 25 рәсем тәкъдим ителде. Шулай ук алар милли аш-су осталары әзерләгән ризыклар белән дә танышты. Иң тәмле чәкчәкне билгеләде. Бик яратып киләбез, мөнәҗәтләр укыйбыз. Менә бүген дә пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәламнең туына, анарның рухына багышлап салават әйтергә килдек. Бик ошый безгә монда. Рәхмәт оештыручыларга, безне алып килүчеләргә. Мөнәҗәт гарәп, фарсы теленнән Ходайга ялвару, дуга, Ходай белән яшерен әңгәмә дип тәрҗемә ителә. 20нче гасыр ахырында мөнәҗәт жанрының яңадан күтәрелеш чоры башлана. Хәзерге вакытта мөнәҗәтләрне ылсы да кичесе дә әйтә белә. Фестивальгә килүчеләр моңа дәлил. Башка бер генә жанр белән дә бутап булмау мөмкин булган шушы безнең татарыбызның мөнәҗәтләр дигән жанрына инде һәркем үзенең репертуарында булган, әби бабаларыннан мирас булып калган, сирәк яңгырашлы булган әсәрләрне алып килергә тырыша. Бездә инде үзебезнең чиратыбызда шундыйрак мөнәҗәтләрне алып килергә тырыштык. Минем башкаруымда яңгыраячак Тол хатын мөнәҗәте инде ул 1800 елларга барып тоташа. Фестивальдә җиңүчеләр кыйммәтле бүләкләр һәм бәйгедә катнашу хакында сертификат алды. Ансамбль номинациясендә беренче урын Балтач дуэтында һәм Бөгелмә сердәшләре ансамблендә. Соло номинациясендә Балтачтан Әмир Хәбибуллин һәм Кукмарадан Рәфис Шәйдуллин беренчелектә. Автор башкаручы буларак Әлмәттән Минзифә Әхмәтшина һәм халык мәхәббәтен яулаучы Гөлнара Рәхмәтуллина аерым бүләкләргә лаек булды. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйеткулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.